Миңа әйтәләр инде, кайткач авылга. Ну, балакай, нишләп йөрисең анда дип. Ничек оялмыйсың син? Троллейбус егетләре мине сыйлыйлар инде. Әсәр абый, ну бит менә монда әйдә. 120, 160 тәңкә монда бит. Нәрсә син анда интегәсең дип. Татарстанның халык артисты исемем. Ну, акчасы булмаган исемнең нинди дәрәҗәсе бар соң аның? Кемгә? Ул исемнәр, ул бүләкләр, эләгә алар акчасыз икән, аларның халыктан көлү генә бит ул. Чын дөреслекне әйтеп буламы соң? Син менә бүген әйтә аласың чын дөреслекне? Әйтә алмыйсың бит. Сәхнәгә чыгып, менә болар шушындый кешеләр. Шушы тормышны шулай үзгәртергә кирәк дип. Әйткән спектакль бармы соң? Өч мәртәбә әйтте инде. Мин берничек тә калмаячакмын диде. Ышанасызмы аңа? Ышанам. Чөнки өч мәртәбә әйткәннән соң да алдаса халыкны. Ну, хәтта рус халкы ышанырга мөмкин. Халыкта бу дәүләтнең җитәкчеләренә ышанмау көчле. Чөнки байган миллиардерларның чит илгә чыгарган акчасы, миллионерларның монда тапкан акчасы, дәүләтнең кая җыйган байлыгының бүтән кешеләргә бирүен халык берничек тә кабул итә алмый.